Xayrlı gün, hürmetli tamaşaçılarımız. Сәлем баршагызга да. Инде театрыбызның яңа рубрикасын башлап җибәрәсем килә. Ул да булса безнең яраткан артистыбыздан бер ризык, яисә яраткан артистыбыздан файдалы ризык дип аталачак. Мин бүген сезнең белән бергәләшеп бәлеш пешермен. Киттек. Эшлек өчен дә инде безнең барлык әйберләребез дә әзер. Ул да булса бәрәңге, ит, суган, һәм инде әлбәттә борыч һәм специя дип әйтик, тузлар барысы да монда кирәк булачак. Һәм инде шушы барлык эшлекне әзерләп бетереп, инде бәлеш ясар өчен безгә кирәк булачак камыр. Ул да әзер безнең. Димәк, башлыйбыз. Әйберләребезне турыйбыз. Hürmetli dostlar, инде безнең барлык ризыкларыбыз да, бәлешнең барлык эчендәге ризыклары да әзер. Буларны уйламагыз, ике бәлеш ясый дип, юк, бу бер генә бәлешкә икесе дә, чөнки булгатканда түгелмәсен дип, менә шулай ике кисәккә бүлергә булдым. Инде итне дә күреп торасыздар, шулай ук туралган, һәм инде анда безнең борыч, тоз, барлык әйберләр дә салынган. Хәзер инде буларның барысын да кушабыз һәм болгатабыз. Бәлешебезнең эшен урнаштырдык, хәзер каплыйбыз һәм инде духовкага. Менә шундыйрак бәлеш килеп чыкты, хәзер без аны сәгать ярым, 2 сәгатькә инде духовкага җибәрәбез. Бәлешебез әзер, ашларыгыз тәмле булсын.